Исәнмесез? Әссәламу алейкум, минем хөрмәтле тамашачыларым, минем яраткан караучыларым, хәлләрегез ничек? Минем Аллага шөкер. Күптәннән шулай экранга чыгып, сезнең белән рәхәтләнеп аралашканым юк икән, шуңа күрә форматны үзгәртергә булдым. Сезнең белән ешрак шулай очрашырбыз, шулай күзгә күз карап серләшеп утырырбыз дигән өметтә калам. Хәтерегездә булса, мин тапшыруларның берсендә Африкадан кәләш алып кайткан Марат турында сөйләгән идем. Һәм минем тыңлаучыларым язды, хәзер алар нишләп яталар, тормышлары ничек дип, мин Марат белән элемтәгә кердем. Маратта бик зур үзгәрешләр, аның әле яңарак кына кызы туган, Ясминә дип исем кушканнар. Хәерле көн, дуслар. Фәгыйлә апа миңа сораулар бирде. Марат, үзең турында сөйлә, хатының турында нинди яңалыклар бар? Кайда яшисез һәм кайда эшлисең? Мине күбегез белә, исемем Марат Давлеев, мин блогер, хатыным Африкадан, Замбиядан. Яшибез Пермь өлкәсендә, кечкенә генә бер татар авылда. Үзем дә татар инде, аңлап торасыз. Эшлим Төркиядә, менә шундый мотор җирдә сезгә видео яздырып утырам. Кешеләр су кыена, монда безнең отель, монда инде диңгез. Күптән түгел кызыбыз туды, Ясмина дип исем куштык. Әмма акча кирәклектән чит илгә эшкә чыгып киттем. Фәгыйлә апа сорый, Африка кызы белән яшәү авырмы дип. Авыр түгел. Алар бит безнең кебек үк кешеләр, бездән аерылмыйлар. Мин аның белән бәхетлемен. Jerusalema, ikayalami, tilondoloze, uhambenami, zungandishilana. Jerusalema, ikayalami, tilondoloze, uhambenami, zungandishilana. Tilondoloze, tilondoloze, uhambenami, zungandishilana. Tilondoloze, tilondoloze, uhambenami. Тормыш бит инде ул без уйлаганча гына бармый. Маратның икенче никахы һәм аның икенче хатыны да Африкадан кара тәнле кыз. Менә татар авылында Африка кызы белән никах ничек уза? Әйдәгез, мин сезгә хәзер бик матур кадрлар күрсәтәм. Маратның рөхсәте белән һәм тапшырыбызны тагын алдан дәвам итәрбез. İllallah. Muhammeden. Resulullah. Resulullah. Aha. Hey canım hey, kende yanımda bulan, kende aylıdında ışığında bin bulan. Yeah, very beautiful. You look very beautiful. Wow.
Свадебный торт. Шикарный свадебный. Не резаем, то что-то крутенько, круто, здорово должны быть. И эта девушка называется Knife Girl, поэтому она держит нож, поддерживает и еще пожертвует деньги за то, что она очень круто, замечательно, отлично танцует. Надеюсь, тоже мои детишки, они тоже так будут танцевать по-африканскому. Вот, это вообще просто невероятно, просто это праздник, который всегда хочется посещать. И где там есть праздник, я тоже туда хочу, потому что очень интересно, потому что очень приятно посмотреть. И вот они вместе резают торт очень аккуратно. Здесь они делали просто один торт. Должны присоединяться к это танец. Они должны танцевать. Те, кто все пришли, надо танцевать. Вот папа уже готовится танцевать. Вот эти две женщины. Это вот налево, это мама. Направо, это, кажется, тетя, который тоже наслаждается этот момент. Такие моменты я вообще. Үзенең гаилә тормышы турында Марат үзенең YouTube каналында соцшелтәрләрдә сөйли. Маратның хатынының исемен Гамба, менә Африкадан Пермь өлкәсенең Сидяш авылына кайтканда, юлчылар, шулай кафега кергәндә дә сатучылар, алучылар Гамбага игътибар итәләр, аның матурлыгына, аның нәзакәтлелегенә, һәм Маратның тыңлаучылары, язылучылары Гамбаны Сначала из Москвы мы приехали в Красноуфимск, чтобы поменять поезд. И здесь учится мой младший брат, его зовут Роберт, вот он. Он встретил нас, и мы пошли в кафе. Это была простая забегаловка, но когда продавщица увидела такую девушку экзотической внешности, она вот так красиво подала нам блюдо, потом долго смотрела на нас и попросила сфоткаться. И подходили кондуктора, когда мы ехали в поезде, тоже просили сфотографироваться. Для них, конечно, это очень интересно.
Из поезда нас встречали мама, моя сестренка, ее муж. Но отца не было дома, потому что он был на работе. We are rich, guys. It's our tractors, 1, 2 car, and that's my parents' home. Ну вот и все, друзья, мы дома. Это моя деревня, это родительский дом. И сегодня вечером придут мои родственники, чтобы повидать нас, чтобы посидеть, поболтать. Поверьте, есть о чем поговорить. Это моя племянница. Когда я уезжал из деревни, то было лето. Сейчас уже зима. New love story. Һәм дуслар, безнең турында күбрәк беләсегез килсә, минем YouTube каналга кереп карагыз. Шуның белән шул дуслар, Ясминә бәхетле бала булып үссен. Әти-әнисенә дә гаилә бәхете, бәрәкәтле гомер телим. Хөрмәтле дуслар, сезне нинди сораулар кызыксындыра, нинди темалар языгыз? Ураза керә. Ураза уңайыннан ифтарларга багышланган репортажлар әзерләргә уйлыйм. Минем каналда калыгыз, югалмагыз. Бер тапшырыгына карап, икенчесен карамыйча үтмәгез. Мин сезнең өчен тырышам. Барыгызга да хәерле көннәр телим. Сау булыгыз.